Беренче сәяхәтебез Россия һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе композитор Резидә Хияровага. Халык санын алучы белән өенә килдек. 33 сорауга җавапны 10 минут эчендә язып алалар. Татар телен сезме? Татар телен. Ул Башкортстанда туып үсә, иҗат юлы татар мәдәнияте белән бәйле. Аның музыкаль әсәрләре алтын фондка кереп, республикабызда гына түгел, чит илләрдә дә яңгырый. Мин үземне татар дип хис итәм, чөнки минем әтием ул Башкортстаннан булса да, аның гаиләсе татар гаиләсе. Ул Илеш районында гомумән бик күп татарлар, күбесенчә татарлар яши. Әнкәй ул Балык Бистәсе районыннан, ул әлбәттә инде татар кешесе. Һәм безнең гаиләдә балачактан мин татар телендә сөйләшәм, туганнан бирле. Һәм гел без татарча сөйләшәбез гаиләбездә. Шуңа күрә минем өчен табигый татар булып үземне хис итү.